Шистай езі, Старомакшанский волос дейілген, һәм андан инде авыллар, нихәтле кеше яшәй, саққына шушындай авыллар тарихына. Бу 1908 елда басылган Казан губернасындагы авыллар аларның кыскача тарихына багышланган китап. Әлеге хезмәт аша авылның кайсы милләткә каравын, күпме кеше яшәвен, мәчет мәдрәсәләре булуын ачыкларга була. Русча, ләкин татар авылына кагылышлы китап. Бу китаплар 1917 елга хәтле чыккан китаплар. Алар арасында Казан губернасының тарихы иясләре белән менә адресная книжка Казанской губернии 1900 елга караган булса, шулай ук бу китапка Казанның бөтен иясләре турында кыскача мәгълүмат бирелә. Милли китапханәнең татар әдәбияты һәм туган якны өйрәнү бүлегендә бүген 160 мең китап саклана. Төгәлрәк әйтсәк, татар авылларына багышланган китапларның саны 1000-нән артып китә. Якынча 1000 авыл дип әйтергә мөмкин. Кайбер авылларга икешәр китап чыккан, менә шундый бәхетле авыллар да бар. Төбәк тарихлары белән, туган якны өйрәнү белән шөгыльләнүче кешеләрнең саны бик күп. Аның белән хәзер кем генә шөгыльләнми? Шулай бит инде. Пенсиягә чыккан укытучылар, мәдәният хезмәткәрләре, китапханәчеләр дә шөгыльләнә, шулай ук агрономнар да шөгыльләнә, журналистлар шөгыльләнә, язучылар шөгыльләнә, галимнәр, тарихчылар, күңелгә рәхәтлек китерә торган, ләззәт бирә торган эш. Шөгыльләнүчеләр күп, әмма ләкин төрлесе төрлечә шөгыльләнә. Ирек Хадиев соңгы елларда басылган татар авыллары тарихи китапларын өстәлгә тезеп салды. Балтач районын аерым күрсәтеп әйтәсем килә. Анда безнең мәрхүм Бакыяга Зияддинов бар иде. Бүген көндә Гарифҗан абый Мөхәммәдшин. Раиф Мәрдәновның Әгерҗе районындагы үзенең туган авылы инде Тәбәрле авылы тарихына багышланган китабын телгә аласым килә. Бу менә төбәкчеләр өчен, туган як тарихын өйрәнүчеләр өчен үрнәк булырдай хезмәтләрнең менә арада иң камиле дип әйтәсем килә минем. Тәберледән алып Әгерҗе, Саба, Чистай, Кәшимер, Кылмәт, Кибәче. Һәр авылның үз тарихчысы бар. Китапта гадәттә авылның килеп чыгышы, аның каһарманнары, фотолар һәм менә танылган кешеләрнең шәҗәрәләре бирелә. Яңа Кәкерле авылында туып үскән Җырчы Илсафның 10 буынын эзләп тапканнар. Төбәк тарихын өйрәнү ул авыл тарихы белән танышу гына түгел. Ул күпкә киңрәк, кылычлырак мәсьәлә. Бигрәк тә җанисәп алдыннан. Чөнки фән тирәсендә сәяси бәхәсләр булган очраклар да аз түгел. Шуңа да төбәк тарихын өйрәнү китаплары, хезмәтләре, авыл тарихлары, алар беренче чиратта татарның элек-электән татар булуын күрсәтү һәм бүген дә шуны пропагандалау. Милли китапханәгә Россия буйлап сибелеп яшәүче татар авылларының төбәк тарихи китапларын туплау тәкъдиме президент каршында эшләүче татар телен саклау һәм үстерү комиссиясеннән чыкты. Бу эш бара, ләкин чит төбәкләрдән китаплар китерү үзе бер проблемага әверелгән. Татарстанда безнең закон бар, басылып чыккан әйбер мәҗбүри нусха дигән. Башка өлкәләрдә чыккан китаплар турында мәгълүмат җитмәскә мөмкин. Элек ниндидер аралашу күбрәк шикелле дә. Ләкин газета журнал битләрендә шундый китап чыкты дигән мәкалә чыкса, мәгълүмат булса, без инде махсус шалтыратып ул китапны авторымны эзләп шулай итеп алырга тырышабыз. Әгәр дә аның кәсебенә керешсәң һәм максатчан рәвештә бу мәсьәләгә зур аерым игътибар бирәсең икән, әлбәттә бу эшне башкарырга мөмкин. Без бу юнәлештә Бөтендөнья татар конгрессының да ярдәменә өметләнәбез. Айза Шаймарданов, Татарлар, Казан.